Тапшыруның алдагы котлау сәламен без Алиева авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Салихова Халидә Ахмеджан кызына юллыйбыз. Бүген ул үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны барча яраткан племянник һәм племянницалары котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Апабызны җиңги дип атысыбыз да килми. Инде дистәләгән еллар элек ул төп йортка килен булып төшеп, озак еллар безнең яраткан әби бабабызны хөрмәт итеп, кадерләп, бергәләп гомер кичерделәр. Ул беренче еллардан ук үз кешебез булды. Ишле һәм зур гаиләдә абыебызның бер туганнары күп булу сәбәпле, төп йортка әби бабайның бар оныклары да җыелыша иде. Һәр вакыт барчабызны да ул шул кадәр җылы күңеле, киң йөрәге белән каршылап торды. Шуңа да аны без җиңги сыман түгел, үз апабыз сыман яратып кабул иттек. Бүген инде үзебез күптән олыгаеп, төрле якларга таралсак та, барыбер аңа тартылабыз. Һәр вакыт тәмле иттереп пешергән ризыклары белән тулы табын артында безне кунак итәргә ярата ул. Аеруча камыр ашаның бик уңган һәм тәмле була. Бүгенге көндә инде аның 2 баласы һәм татлы оныклары бар. Үзе дә алар бүген уллары, килене һәм оныклары белән гомер кичерәләр. Күңеленә күрә аның да көне дибез. Шөкер, бик тату яшиләр. Бала оныкларына карап шатланып гомер кичерә. Аларның өй тирәләре, бакчалары да һәр вакыт гөл чәчәктә. Ә инде никадәр яшелчә, җиләк-җимеш үстерүләре турында сөйләп тә бетергесез. Апабыз хәзерге вакытта дин юлында булып, намазларында укып килә. Әҗер савапларын биләргә насыйплар булсын аңа. Апабызны бәйрәме белән котлап, иң беренчедән бүген рәхмәтләребезне укыйсыбыз килә. Бар булуың өчен, безне яратып үз иткәнең өчен. Абыебыз Абдулхак Закирович белән чын матур пар итеп яшәгәнең өчен рәхмәт сиңа. Алда да Раббым, пар канатларыгыз кайрылмасын. Әле озак еллар әби бабабызның йортында утлар янып, безгә дә бала чакка кайтырга мөмкинлек булсын. Без сине бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Раббым, кояш гомере сыман озынны, көннәрнең иң аязын һәм яктысын сиңа язсын. Саулыгыңны, акылың аек, иманың камил булып, гыйбадәтле гомер кичер. Котлы булсын, апа, юбилеең. Бар эне, сеңелләр котлылар. Йөрәк төрләрендә булган ихлас, җылы теләкләрне юллыйлар. Хәтердә ул безнең бала чаклар, яшь чакларым безнең хәтердә. Шөкер әле туган йортыбызга кайталабыз, апа, бүген дә. Синең күңелең шундый җылы иде. Барыбызны сөйдең, яраттың. Һәр вакытта ягымлы карашың безгә җанатаем тараттың. Гомереңнең төрләренә кердең, картлыгыңның әле бу башы. Нык исәнлек, камил иман булсын, алда гомереңнең юлдашы. Абый белән терәк булып кына яшәгез сез алгы көннәрдә. Кайгы хәсрәт җиле кагылмасын, имин уссын барча төннәрдә. Хөрмәтле Халидә Ахмеджановна, юбилеегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Язмыштан зарланабыз, уңышларны саны ялгыштан акланабыз. Уза гомерләр, айлар, еллар, мизгелләр, яши аңлыйбыз шул без мәңгелек түгелләр. Уза гомерләр, айлар, еллар, мизгелләр, яши аңлыйбыз шул без мәңгелек түгелләр. Байлык дибез, хамман